Татар малай, милли киенергә кирәкме? Милли киенергә кирәк. Менә шундый кызык сорау лаймы? Элек бит инде милли кием төрле бизәкләрдә күренде. Хәзер миңа калса милли кием киер өчен безнең менә герб, әйме, берәр исем татарча менә берәр монда да бар инде бизәк. Менә хәтта сәгатьне ясадым мин менә татар малай дигән әйме. Обязательно. Безнең бит ниченче регион? 116. Һәр детальдә ничектер менә Татарстанда татар булу менә шулай күрергә кирәк. Но күп очракта татар булу түгел, Татарстанда яшәү, Татарстанныкы менә теге Татарстанга ничек әйтим инде Татарстан кешесе булуын күрсәтергә инде. Чөнки флагын беләләр, теге Татарстан икән беләләр. Милли бизәкне күрсәтсәң, аны инде татарлар гына белә. Бу ни өчен кирәк? Нәрсә өчен кирәк? Бу ни өчен кирәк? Бу минем өчен кирәк, үзе кешенең үзе өчен кирәк инде менә ничектер үзенең күңеле тыныч булыр өчен. Менә мин үзем дә әйтә алмыйм. Теге хәтта машинада барасың, татарча җыр тыңлыйсың. Элек яшь булган чакта мин аны киметер идем, татарча ничектер ялып, хәзер киресенчә менә кабызам теге. Күрсеннәр мин татарча җыр тыңлыйм. Үземә кирәк ул, кешенең үзенә кирәк ничектер үзене тулыландыра ул ничектер менә теге. Минем янда шундый аура, татарча аура исен дип менә шундыйдыр ул. Хәтта кибеткә кергәндә сен нәрсәсең, уже күрсәтәсең татар булуын. Минем янда шундый даже защита дип әйтимсең, всё, менә мин шулай. Кешеләрдән нинди реакция? Кешеләрдән бер реакция сөйлим. Кибеттә хәзер исәнләштем дә, товарны саубулаштым. Бер кыз әйтә: "А что так можно было, что ли? Исәнмесез?" То есть башта әйтте ул: "А что так можно было?" да исәнләштеп кибетче белән. Бер нинди реакция көтмим, реакциялар юк. Бәлки мин аны сизмим дәдер. Миңа калса, иң мөһиме менә минем күңелем ничектер менә җылы. Мин бүген нәрсәдер әле кайчакта киям, так бер нәрсә бармы? Так юк. Ну ярар инде бүген берәр дә юк. Но шулай да үзеңне татар икән шәтәргә кирәк. Менә бу глобаль масштабта нәрсә бирәчәк инде? Мәсәлән, бөтен кеше дә киенеп йөри башлады дип әйтик. Шул момында максат. Супер булыр иде. Ул бит менә киенү, ул әйтәм бит үзеңне ничектер менә теге үзеңне тагын бер тапкыр искә төшерү, менә мин теге ул мәсәлән татар киемнәрне популярлаштыру, брендларын популярлаштыру, чөнки ул модный булмаса, аны кеше кими, аны бездән генә тора инде ул модный әйбер, теге без киябез, ага кеше күрә модный икән, алар да алалар. Шуңа күрә белмим, шәп булыр инде ул бүтән кешесе. Үзләренә шәп булыр, үзләренә инде. Ә милләт өчен? Милләт өчен дә, ну, миңа калса күбрәк үзендә әйбер кеше булса, ул милләт өчен яхшы була инде.